Бүгенге безнең мәүзугыбыз бүрекләр, кәләпүшләр турында. Иң башта менә моны алыйк әле. Менә бу түбәтәй дип атала, ракшын. Кайбер төрки халыкларда ракшын да диләр түбәтәй. Бу бик артык бизәкле. Артык бизәкле. Мәсәлән, аны имет ансамбльләрдә катнашучы сәхнәгә чыгучыларга бәлки килешә дә торгандыр инде. Ләкин менә инде менә ир, ир кешегә, мәсәлән, инде бу мәсәлән, мин киеп йөрмәс идем. Бик матур ул үзе, име? Ләкин мин артык бизәкле, менә монда мишуралы, мишура дигән сүз инде теге җылтыравыклы, җылкылдавыклы, арзан гына, очсыз гына әйберләр инде. Шуңа күрә име мин егет кешеләргә име Бигрәк тә ир-егет кешеләргә име артык бизәкле кәләпүш кияргә тәкъдим итмәс идем. Әйтик, менә мәсәлән, менә мондый кәләпүш. Бу кәләпүш ука белән чигелгән. Ука белән чигелгән кәләпүш, әле бу ярап тора. Ир кешегә дә ярап тора, ләкин барыбер име менә анда, бында бик күп, бик күп, бик күп бизәкләр, артык бизәк, артыкча. Мәсәлән, кара кәләпүшкә Кара кәләпүшкә бәләкәй генә, мәсәлән, бәләкәй генә бизәк булса, ул бик матур булыр иде. Мин шуны киеп йөргән булыр идем. Инде хәзер күчәбез бүреккә. Менә бу минем атамның, бабамның бүреге дип әйтергә кирәк. Менә ул каракүл. Каракүлдән тегелгән, моны кәләпүш дип әйтеп булмый. Бу кәләпүш, болар кәләпүш. Бусы түбәтәй. Менә аермасы бар бит. Кәлләпүш. Кәллә дигән сүз фарсы сүзе, баш дигән сүз. Пүш әйбер дигән сүз, баш каплавыч. Бу да кәл, кәләпүш. Ә монысы түбәтәй, түбәне каплап тору өчен, хәтта еврейләрнең э, руханилары да менә бәләкәй генә түбәтәй ябыштырып куялар да, әйме? Э, чынлыкта э, безгә бик якын. Менә бу каракүл бүрек. Менә монысы инде Бу минем үземнең киеп йөри торган бүрегем. Бу каракүл бүрек. Каракүл бүрек ул затлылык галәмәте дип әйтергә кирәк. Чөнки урта гасырларда яки анда бит 19 гасырларда Татар зыялыларының башына карасагыз, фоторәсемнәренә карасагыз, башларында менә шушы каракул, ул татар бүреге, кырым татарлары бүреге. Әзербайҗаннар да аны килгән, хәтта төрекләр дә кигән менә бу каракул бүрекне. Мулланур Вахитовның башында шушы бүрек. Кырымда бөтен яшьләр шушы бүрекне киеп чыга. Бернинди бизәк тә юк, бернинди дә юк. Әллә каян күренеп тора, солдатта булган дигән шикеллеме, әллә каян күренеп тора, бу татар икән. Бу безнең милли бүрек. Бу дингә кагылышлы түгел, бу нугайбәкләрдән өйрәнгәндә. Нугайбәкләрнең башында шушы бүрек. Шуңа күрә сез име бу кәләпүшләрне кияргә теләсәгез кия аласыз һәм горур йөртә аласыз. Кайбер кеше ояла, эй, минем дә бар инде бүрек, каракүл бүрек. Юк, яки аның хатыны кушмый, яки аны башкалар кушмый, име. Инде бүрек кияргә дә хатыныңнан курыккач, инде белмим, кая бара торгандыр бу дөнья бит. Мин, мәсәлән, бик рәхәтләнеп йөртәм. Һәм сезгә дә киңәш итәм. Бүрек турындагы мәүзугыбыз тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр сау калыгыз.